Берничә минут элек безнең яңа саныбыз типографияннан менде. Инде ул безнең укучыларыбызга Алла бирсә икенче атаның башында барып җитәчәк. Сөембикәнең яңа саны басма станоктан төшәргә тора. Язылучылар санын арттыру өчен алар конкурслар уздыра, саллы бүләкләр уйната. Журналны яздырып я сатып алып укысыннар өчен язмаларга социаль челтәрләр аша җәлеп итәләр. Безнең редакция яңа акция игълан итте. Языл һәм сәламәт бул. Без журналыбызга язылучылар арасында Скандинавия йөрү өчен таяклар уйнатабыз. Отыйм дисәң, язылып өлгер. Хәзер илдә абунәчеләр 10 көнлеге бара. 13-нә кадәр язылучыларга 13%-ка кадәр ташлама ясала. Почта Россия совместно. Россия почтасы нәшриятләр белән берлектә 1700 төрдәге газет журналга язылу бәясен төшерде. Казанда аерым темага багышланган басмаларны яратып укыйлар. Районнарда җирле яңалыкларга өстенлек бирелә. Бүген Татарстан иң күп укый торган төбәкләр исәбенә керә. Газет журналларга язылучылар ел башыннан 2 миллионга җиткән. Моны заманча технологияләрнең килүе белән бәйләп аңлаталар. Пандемия сәбәпле өйдән чыкмаучылар аеруча өлкәннәр өчен онлайн язылу мөмкинлеге бар. Материаллар да интернетка яраклаштырыла. Иң мөһим әйбер ул безнең калган журналларның да интернет белән актив рәвештә бәйләнештә булуы. Мисал өчен Казанлылар журналларында хикәяне укып кына калмый укучы, ул инде аның социаль челтәренә күчеп, нинди комментарий да калдыра ала.